Хәерле көн барыгызга да. Президент белән эшмәкәрләр еш очраша. Йылы шундый коронавируслы. Аннан иң күп зыян күрүче өлкә бизнес. Һәр проблеманы ишетергә, аңларга, хәл итү юлларын табарга ди президент. Министрлар, депутатлар катнашындагы бу очрашуның максаты да шундый. Любой предприниматель, любой бизнес для нас очень важен. Мы поэтому не разделяем крупный, средний, или малый или микробизнес. Мы пока новых каких-то ограничений не планируем. Наша задача обеспечить, чтобы бизнес функционировал, работал, ну, конечно же, с соблюдением самых строгим образом всех требований предписания Роспотребнадзора. Шартларны үтәсәләр дә, кафе-рестораннарда дистанция сакларга кирәк булгач, урыннар саны кимеде, туристлар да аз. Шуңа табыш керми. Җитмәсә киләсе елдан ЕНВД салымы бетә. Бу тагын чыгым дигән сүз. Кафе-рестораннар берлеге директоры президенттан күчәргә вакыт сорый. 2021 елның азагына кадәр ташламалы салым ставкасы булдыру турында сүз бара. Безгә гадиләштерелгән системага яисә АСМга күчәсе була. Шуңа без сездән салым ставкасын киметүне сорыйбыз. Правительство на 3 месяца продлило. Мы понимаем, что любая срочка какое-то время придется платить за это время. Поэтому в течение 3 месяцев мы будем, Минфин и Минэкономика будут работать, будем смотреть, какие меры мы можем принять. Быел республикада интернет кибетләр ачылды. Безнең эшмәкәрләрнең 3000 ярымы шунда теркәлгән. Тик алар арасында теләге булып та керә алмаучылар бар. Кукмарадан киезитек ясап шунда сата башлаган эшмәкәр Алмаз Габидуллин бу системага керү буенча белем бирү үзәге кирәк ди. Шушында кергәндә төрле проблемалар белән туры килә, төрле вопрослар миңа бирәләр и мин аларның бөтенесенә теге җавап бирә алмагач, Рустам Нургалиевич һәм мин шундый сорауны бирдем. Все эти процедурные вопросы надо максимально упростить, и, конечно, нам надо создать некий такой центр, значит, и обучающий, и консультирующий. Пандемия чикләүләре чорында эшмәкәрләр 1% микрозайм ала алды. Хәзер бетте диләр, 6% белән бирә башлаганнар. Президенттан ташламалы займнар программасын холдыруны сорыйлар. Вы чувствовали поддержку власти федеральной, республиканской, и мы же тоже представляем, как бы собираем ваши предложения и вносим на федеральный уровень тоже. Давайте предложения. Кара каршы сөйләшүдә эшмәкәрләр 10га якын борчулы сорауны президентка бирә алды. Мондый очрашулар 3 ай саен уза. Монда эләгә алмаучылар сорауларын президент каршындагы эшмәкәрләрнең хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилгә электрон аша юллый ала. Фәрүзә Мәҗитова, Адель Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.